1988 yılının 17 fevralında Samara ülkesi Pahvisnevo rayonu Yangamansurkina oğulunda Amirjan hem Daniya Karimovlar gailesinde ikinci tatlı kızları bulup Süleymanova Gülnara Amirjan kızı yoktu dünyaya avaz salgan. Bugün seyikli balabız, yaratkan hatının, kadirli kilinimiz, matur, 35 yaşlık jubileyli doğan günün karşılığı. Dip başlaganlar, әлеге кытлау сәламен яраткан тормыш иптәше Арслан, кызы Алсу, улы Әмир, кайнанасы Фәрзәнә, Акшуриннар, Хава һәм Рафаэль, әтиәнисе, апасы Гүзәл гаиләсе белән. Җир шарында мин иң бәхетле ир атларның берседер. Чөнки Хак Тәгалә миңа татлы алмам, гомерлек мәхәббәтем, хатынымны очратып, матур гаилә корырга насыйп иткән. Әзрәк кына аның турында сөйләп китим. Сөйеклем кичкенәдән үк тырышлык куеп, бар эшкә дә өйрәнергә ашыга. Авыл баласы буларак аеруча бакча эшен сөеп башкара. Еш кына апасы Гүзәлгә дә кибеттә беренче ярдәмчегә әверелә. Мәктәптә тырышлык куеп укый. Шук һәм шаян кыз алдына куйган бар максатларына да ирешергә өйрәнә. 2005 елны урта мәктәпне тәмамлап, хезмәт юлын кибеттә Самара шәһәрендә башлый. Шушында без аның белән Хак Тәгалә әмере буенча таныштык та. 2012 елның гөрләвекле апрель айында шау-гөр китереп матур туй уйнадык. Кайнана-кайнатасы хатынымны үз кызлары сыман яратып кабул иттеләр. Кайын апасы Хава өчен ул бер туган апасыман бик дус һәм якын кешесенә әйләнде. Азмы күпме вакыт үтсә дә, безнең мәхәббәт җимешләре булып кызыбыз Алсу, 8 елдан соң нәсел дәвамчыбыз улыбыз Әмир туды. Тынгысыз жанын педагогия уку йортын тәмамлап, хезмәтен балалар бакчасында дәвам итте. Анда да аны бар хезмәттәшләре тәвәккәл, тырыш, җитди, намуслы булуы өчен яратып хөрмәт иттеләр. Ата-аналар да, балалар да үз итеп сөя башладылар. Хатынымның уңганлыгына да таң калырлык. Әйдә һәр вакыт пөхтәлек хөкем сөрә, аның куллары белән пешергән тәмле ризыклары телең йотарлык. Кунакчыл тормыш иптәшем, яратып, туганнар, дусларны каршылый. Һәр вакыт ярдәм кирәк кешегә кызганмыйча кулын суза. Кадерле тормыш иптәшем, мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Картлык көне безгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөйер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Кадерле киленебез, татлы кызыбыз, матурыбыз безнең. Кытлыбыз сине туган көнең белән. Шундый ук акыллы, тәүфыклы, мәрхәмәтле, тәртипле, уңган, булдыклы, сөйкемле, тыйнак, ярдәмчел, яхшы булып кал. Син безнең киләчәгебез, без сиңа бик ышанабыз. Әле бик яшь кенә булуыңа карамастан син барысын да булдырасың. Ходай сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле озын гомер, шатлыклы тормыш бирсен. Юлыңда әйбәт, акыллы кешеләр генә очрасын. Без сине бик яратабыз. Кутлы булсын сөеклебез туган көнең. Аппак кышта җиргә тугансың. Шуңа микән безнең кадерлебез кояш сыман җылы булгансың. Барыбызга күңелең гел шат синең. Киңәш, ярдәм кулы сузасың. Безнең өчен утлар, сулар кичеп җаныңны бирердәй буласың. Кытлап юбилеең белән кадерлебез изге теләкләрне теләдек. Бу теләккә матур җырларны да бүләк итеп сиңа бәйләдек. Кадерле Гөлнара Әмирҗановна, якыннарыгыз теләкләр өчен гашып, бәхетле гомер кичерегез. Туган көнегез кутлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Elde varsın dünyada birden birem Gülnaram, sensiz var dünyam yana matur kayım Gülnaram. Elde varsın dünyada birden
var sen